Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган җырчы, Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов. Рәсим туган исәнме? Исәнме, Данил? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Рәсим, без синең белән инде чырдашлар, кырдашлар дип әйтик, шуңа күрә әңгәмә барышында сез дип тә, син дип тә китәргә мөмкин, инде шу ачуланмасын. Син инде без бит инде шунда да безнең әйткәндә чырдашлар bir вакытта, bir заманда укыдык. Укыдык. Синең менә иң популяр чырларыңны искә төшерсәк, бу инде 20нче гасыр азагы, 21нче гасыр башы дип әйтик әле, шундый тарихи зур гасыр сүзләре белән, 90нчы еллар ахыры, 2000нче еллар башы, үзең әйтмешли, артистның иң популяр чыры аның шул бер 10 ел тирәсе була дип әйткән сүзләрең бар. Менә син шушы гасырлар шигенешендә, күчешендә дип әйтик, югалып калмадыңмы? Менә бу 10 ел белән генә шикләнеп. Данил, дөресен әйткәндә без чырашлар дип башладык. Шуннан да менә 90нчы еллар башында без бит инде кайсы илдә яшәгәнебезне дә белмидек. Шул чырларда укырга килдек Казанга. Шул чырларда укырга кирдек, шул вакытларда укырга туры килде. Әле без аны ниндидер бер илнең күчешендә чырына туры килдек. Аннан соң гасыр күчешендә туры килдек. Без күп күчешләр булды. Әллә ни узак яшәмәсәк тә күп күчешләр күргән бит инде без. Система алышынды. Система алышынды шуннан да. Ул менә артист тормышына килгәндә 10 ел дип әйткәнмендер мен кайчандыр. Күп дигәндә шуннан да 10 елның инде син иң популяр чырың була алсаң, калганы инде стабильлек чыры. Син теге тамашачыга кирәк икәнсең, үзеңнең кирәгеңне тоеп, иҗат итәсең икән, инде мансын саныйм менә стабильлек чыры дип. Ул популярлык чыры бит инде гомер буе була торган әйбер түгел. Аны гомер буе артист үзен кирәк дип саный икән, ул бәхетле дип саныйм мин артистны. Тамашачыга кирәк, халыкка кирәк икән, синең иҗатың кирәк икән, син нәрсәдер бирә аласың икән, синең җырың әйтик, мәсәлән, тамашачыга ниндидер аның күңеленә җылылык бирә икән, тәрбия бирә икән, бу мин аны артистның уңышлы иҗат юлы дип саныйм. Белүмчә син бит инде яшьтән җырга, моңга сәләтең булса да, ничектер менә артист булырга, җырчы булырга хыялланган кеше түгел. Аңлавымча ниятең музыка факультетын тамамлап, музыка укытучысы булу. Менә бу ниятең кайчан синең үзгәреш юлына басты, башка сукмакка борылды? Ягъни музыка укытучысы булу теләген кемдер сүндердеме? Әллә бу минеке түгел, инде сине инандырдылармы? Син җырчы булырга тиеш дип. Шуннан да менә Казанга килүнең беренче сәбәбе Казан дәүләт педагогика институты иде инде укырга кергәндә, аннары университет булды. Шуның музыка факультетына укырга дип шуннан да килдек. Укытучы һөнәре булырга. Артист эше бит инде ул читтән карап торганда матур булса да, аның инде барыбер әтиән иде аңа артист эше бит инде ул авыр, җиңел эш түгел. Һәрвакыт юлда ул, һәрвакыт гаиләдә, өйдә дә торып бетми торган эш бит инде шөгыль. Утырып кына бер урында җырлап була торган эш түгел бит, утырып кына эш итергән эш түгел. Шул ният белән мин кичкенәдән ул теге музыкага, җырга сәләт сабарин мәктәп елларының, мәктәпнең башлангыч елларыннан ук бер генә концертта, бер генә бәйрәмдә мәктәптә узатырган синнән башка узмый. Миннән узмый иде, миннән башка узмый иде. Шуңа күрә ул бит инде әле теге авылдагы синең җырлавыңа бер нәрсә, монда бит бөтенләй икенче дөньяга килеп керәсең. Музыка дөньясы профессионал яктан караганда теге авылда син үзешчән булып җырлап йөрүең белән, монда гына чагыштырганда җир белән арасы мин килеп кергәч тә, кайда килеп эләктем мин әйтәм, нәрсә бу, минеке түгел. Башта шундый шикләр уйлар туды, чыннан да монда мине укый алырмын, әле бит музыкаль белем юк ул вакытта. Мәктәптә бит музыка дәресләре дигән әйберне үзегез беләсез инде. Һәрберебез, һәрбер авылда, һәрбер җирдә шулай үтә бит инде. Кем җырлый белә, кайсы укытучы шул кирәп җырлары сүздереп чыгай. Җырның сүзен яздырып, үзенең төп нишкәрегенә кергәндә, шуңа күрә беренче башлангыч елында ук әле без әзерлек курсында да укырга туры килде. Шуңа күрә бу чыннан да аны юкка гына әйтмиләр, музыка ул энә белә кыю казу дип. Шуннан да менә шул җанлы нишкәрекләрне өйрәнергә музыка факультеты. Мин
шуннан да менә шушында килеп, шушы факультетка кире алуым белән бәхетле, һәм музыка белемен ала алуым белән бәхетле. Шуннан да ул икенче дөнья, аның нечкәлекләре, аның әйтәм бит инде инәбиләк казы дип әйттек. Анда тырышырга, гомумән, менә башка фәннәргә чагыштырганда бөтен икенче дөньяга кирип киттем кебек. Шуннан да ул шулай. Ләкин мин бу музыканы һичкенә дә укынмыйм, чөнки укыту эше белән шушы сәхнә эше мин бер дәрәҗәдә дип саныйм. Чөнки тәрбия эше. Икесе дә тәрбия эше. Сәхнә бит ул күңел ачу чарасы гына түгел. Сәхнәдән син сүзеңне әйтәсе, сүзеңне әйтергә тиеш. Җырың аша, сүзең аша. Җырларың аша тәрбия бирергә тиеш. Тәрбия мәсьәләсенә кайтабыз. Менә күчеш вакыты ничек булды? Менә син инде укытучы, музыка укытучысы булырга әзерләнгән студент ничек ул җыр юнәлешенә, сәхнә юнәлешенә кирип китте? Ул үзеннән үзе килеп чыктымы? Әллә ниндидер бер этәргеч булдымы аңа, ниндидер тормышта? Ул инде мин музыка факультетына кергәч тә беренче курсларда укыганда ук Минглаби классына үзем сорап, Минглаби сезнең класска кирим әле вокал дәресләрен алырга дип инде. Минглаби белән шөгыльләнә башлаган сөйләшә, бераз инде анда һәрбер укытучы белән без анда менә безнең факультет бит ул аерым бер аерым бинада иде. Шунда гына шөгыльләнәйек, без юл аша гына безнең тулайтырак иде, шуңа күрә без аерым бер дәүләт булып дигәндә яшәдек. Күчеп йөрмәдек башка факультетларга, башка җирләргә. Шуңа күрә һәрбер укытучы һәрбер фәннән теге аерым диярлек төп фәннәрне әйтәм инде. Шөгыльләнә, шуңа күрә менә мин вокал дәресләренә Минглаби классына сорап язылдым. Инде беренче хәтерлим 93 елда беренче тапкыр оешты булса кирәк. Студентлар, татар студентларының ягымлы яз фестивале хәтерләсәң. Хәтерләмәскән без бер чир бит. Бер чирда. Шунда беренче чыгыш ясарга туры килде һәм анда мин 3нче премия лауреат булганны хәтерләйм. Ягъни бу сиңа канатлар бирде. Канат та биргән, сәхнә бимитен сәхнәдә теге барыбер авыл малае булсам да җырлаган кеше сәхнәне нәрсә икәнен беләм. Монда инде ничектер рәхәтлек, ниндидер җырлык барыбер теге башка кичерешләр, шуннан башка күп конкурслар инде шул ук елны 93-тә беренче татар җыры халыкара телевизион конкурсы бар иде безнең. Халыкара татар җыры дигән. Анда үзем сынап карарга туры килде. Мин менә шушы конкурслар уккан вакытта Сәйдәшев, Исалик Сәйдәшев исемле конкурс. Ул менә сәхнәнең бит юккагын әйтми, без үзенең бер көче бар тарта торган. Сәхнәгә син бер менсәң инде ул сәхнәнең шушы тәмен дип әйтәм тойсаң, шуннан соң тизгенә җибәрә торган әйбер түгел. Инде факультетны тәмамлаганда, соңгы курсларда куганда сиңа бәлки алга таба дәвам итәргә, бәлки инде укытучылар да күбесе киңәш бирә башладылар, бәлки дәвам итәргә консерваториядә, бәлки инде җырчы буларак уйлап карамыйсыңмы дигән фикерләр. Үземдә дә ул бар инде, бәлки инде үзеңне шушы өлкәдә сынап карарга кирәктер, барыбер дә инде син белем алган, җыр сәнгатенә күпме менә шушындый язмыш барыбер шушы юлдан алып кирип киткәннәр. Менә син әйтеп үттең, остазым Минглаби Галиев дип. Әлбәттә, Минглаби инде үзе дә теге Татарстанның халык җырчысы, танылган педагог та. Аның инде без җырлау методикасын күбебез беләбез инде, аның үзенең сөйләменнән нимә. Менә ни дәрәҗәдә әлеге остазның методикасы сиңа яраклы булды? Әле бит ул теләп килү, сездә шөгыльләним әле дию бер нәрсә. Методикасы синең тавышка, синең күңелеңә яраклы булдымы? Миңа аның белән эшләү җиңел, рәхәт иде. Моны укыган студент чорында да әле хәзер дә алышкалайбыз, сөйләшәбез, күрешәбез әле. Кайбер вакытта инде бик сирәк булса да инде дәресләр, әле минем улым да аңа дәрескә йөри хәзер бүгенге көндә. Шушы аның методикасы дигәннән, чыннан да ул менә безнең татар җыры, татар моңы, безнең халык бит бер вакытта да инде теге авыз ачып зур иттереп җырлаган иде. Шуңа күрә аның методикасы ул ахырына кадәр җитеп эшләгәндә, миңа ошый торган методика дөресенә безнеңчә, чын милличә безнең менә татар җыры ничек җырланырга тиеш. Мин шулай дип саныйм. Чөнки икенчедән минем әле тавышта баритон, бәлки ул тенорларга бәлки авыррактыр, бәлки кемдер аңлап бетермәскә мөмкин. Без аның белән аңлашып, менә ничә ел бергә студент елыннан башлап 5-6 ел инде булсын. Аннан соң менә күп кенә конкурсларда катнашканда мин һәр вакыт аның белән киңәшеп, аның белән
аралашып, уңышларыбыз бергә булды дип әйтергә кирәк. Аның минем уңыш кына түгел, күбесенчә аның уңышы, аның эше. Менә тавышымны баритон дидең, әле баритон гына түгел, әле мин укыдым, синең тавышың драматик баритон дип әйтәләр. Аны төрлечә таралган, драматик баритон, драматик тенор дип атарга була. Аның үзенчәлеге менә гади тамашачы өчен нәрсәдә булса әһәмияткә ияме, менә нәрсә дип әйтеп була, менә Рәсимнең тавышы драматик баритон, менә шундый икән ул дип. Гади тавыш белән әйткәндә бит инде тавышлар бүленә, сүздә юк инде иратларныкы. Тенор тавыш, югары тавыш, түбәнрәк тавыш, баритон тавыш, инде аннары иң түбән тавыш безнең бас тавыш. Ул ират өчен бу драматик тенор булуда, баритон булу мәсәлән әйтсәк, ул халык җырларын җырлаганда безнең татар халкына ничектер якын тавыш дип саныйм. Аны тамашачы да теге гади без белән әйткән аңлар. Нигәдер менә безнең татар җырларын җырлаганда ниндидер тавышның бит кешенең менә сәхнәдә җырлыйсың син тавышның тәэсире бар. Менә шушы тәэсирен без аңлап та бетермибез кайчагындадыр. Кеше менә әйтә бит җырлаганда тыңлаганда кастанышага дигән әйтем бар бит. Менә шушы әйбер безнең халыкка күбрәк менә шу ятышлы тавыштыр дип әйтәм мин. Драматик баритон булу. Драматик тенор булу әле. Баритон инде ул әйтик баритоннан әз генә югарырак булу да. Мин аны битен тавышны теге менә минем тенор буласы килә дип үзеңә Ходай Тәгалә нинди тембрны сеңа биргән. Шушыны син үстергә, шушында эшләргә тиеш шушы тавышың белән. Менә үстергә дигәндән син инде профессиональ җырчы, артист өчен тиешле барлык баскычларны да узган кеше дип әйтергә була торгандыр. Инде әйткәнебезчә менә Казан дәүләт педагогия институтының музыка факультеты, аннан соң инде Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының вокал бүлеге шулай бит. Менә бу вузларда алган белем, багаж ул синең гомергә җитәрлек дип саныйсың син аны? Җитәрлек дип ул чыннан да ул менә шушы мәктәп, русча әйтсәк школа дибез бит инде. Шушы үзең әлбәттә спорт белән чагыштырыр имеш ул вакытта һәр вакыт шөгыльләнмичә булмый, һәр вакыт әз генә җырламый торсаң ул барыбер тавышны шарлап тору кирәк. Спортсменга да шулай бер кирәк бит. Шөгыльләнмәсә ул үзенең шыгыртый башлый чыннан да тавыш та нәкъ шундый юк. Аны барыбер камилләштереп тору кирәк. Камиллекнең бит аның шиге юк. Аны җитәрме дип әйтсәң, инде ул камиллекнең шуннан шиге юк. Кеше җырчыйкан гомер буе шөгыльләнергә, гомер буе эшләргә тиеш. Репертуар өстендә дә шул вакытта тавыш өстендә дә ул тавыш яшәктә матур. Ул менә шушы мәктәп дип әйтәбез бит. Ул синең яшең барган саен ул шушы мәктәп кирәк. Тавыш алгая барган саен шушы мәктәпне кулланасың. Тавыш артист кеше беркайчан да сәламәт булмый. Артист кеше менә мин кай вакыт язмаларын тыңлыйм да монда да ширләгән, монда да минем тавышка салкын дигән булай. Ну яздырырга кирәк, җырларга кирәк. Синең вакытың алынган. Концерт икән җырларга тиеш. Минем тавышым авырта, мин бу җырлаямны түгел, синең эшең син авырмаска тиеш. Дөресен генә әйткәндә. Шуңа күрә шул вакытта кирәк мәктәп. Мәктәп кирәк. Тумышың белән син Теләче районыннан Төрек Тәмте дигән шундый үзгә матур исемле авылдан, гаиләдә инде бердән бер бала, авыл малае буларак син инде авылның бөтен эшенең тәмен дә, авырлыгында күреп белеп үскән җегет. Инде менә югары белем алганнан соң улыбыз кире туган нигезенә кайтып, шушы җирлектә эшләп китәр дигән ниятләре дә булмый калмагандыр әтиянең. Һәрберебез без син үзең дә мәсәлән авыл баласы дибез. Авыл ул бер тәрбия. Эш, хезмәт, авыл тәрбиясе. Шуннан да барсында авылда күреп иштек, хезмәтендә, эшендә, авылда теге вакыт уздырып иргә гомумән вакыт юк иде. Бина мәктәптә укыган үскән вакытта хәтерлим, газ да юк вакытта, утын ярыш, утын ягу, су да юк, юл да юк дигәндә. Бүгенге көндә бөтен нәрсә бар авылда. Авыл гына бетеп бара. Кызганычка каршы авыллар менә бар, әлбәттә матур авыл, мин матур авылларны менә шушындый зур-зур авылларны күрсәм сөенәм. Димәк, авыл бар икән, димәк безнең киләчәк бар дигән сүз. Барыбер нигә әйтсәк тә, авыл безнең
тәрбияли хезмәт белән беренчедән безнең татар авылларында мәсәлән тел саклана әле барыбер, татар телендә уку саклана, балаларга менә шушы әдәп, әхлак бары саклана. Компьютер инде бөтен җирдә дә барды, ул крейн ансыз булмый, ул теге ансаның заман таләбе, аннан да калышырга ярамыйдыр. Ул бит һәрбер әйбердә шик куйсаң, һәрбер әйбер теге бузыклыкка бармый түгел. Шуңа күрә инде авылга кайтып, авылга яңадан эшләрмен дигәндә, инде мин кирсенчә хәзер минем фикерләр шәһәрдә калу, яңадан мәшһүр сәхнә тормышы үзгәргәч, инде әти-әнәнең белән каршы килмәде. Кем үзенең баласының начарлык теләсен, начар булуын теләмәс. Әлбәттә, алга таба үзең карыйсың икән шушы юлны, үзең сайлыйсың диделәр инде алар. Авыл белән бүгенге җай чыккан сайын авылга кайтырга тырышам. Әти-әнигә булышмыйча, үзең әйттең бит, менә мин синнән төпчек бала, бер төпчек түгел инде, бер бала. Төпчек тә бер, башы да бер, улысы да бер. Шуңа күрә авылга җай булган сайын шарак кайтырга тырышам, чөнки инде әти-әниләрнең дә бары яшь хәзер барган сайын аларга булышырга кирәк. Аларның хәлен белү, уны хәбәрдә көн сайын инде авыл белә. Менә bir цитата синең интервьюдан: авылны сагынып читтә иҗат итү дөресрәктер. Менә аңлатып китик әле. Чөнки бүгенге көндә бит авыл җирлегендә дә яшәп, көйләр язган, шигырьләр язган иҗат әһелләребез бар. Сиңа нәкъ менә читтән карап торганда сагыну хисләре көчлерәк була дип саныйсыңмы? Юк, әлбәттә шулай инде. Теге авылда яшәп авылны сагынып булмый бит. Беренчедән, теге шаяры булса да. Ну, авылда яшәп тә бүгенге көндә иҗат итер өчен кая яшәсәң дә мөмкинлек бар. Шуңа әйттем бит, элеккеге авыл белән хәзерге авыл җир белән күк арасы. Хәзер юл да кергән, су да кергән, газы да кергән. Шәһәрдән яхшырак яшәй ул кешесе һәм матур итеп яшәгәндә. Беренчедән авылда чиста саф һава, чиста су, тынычлык. Әлбәттә шулай итеп яшәүгә алай да була бүгенге көндә. Хәзер кая яшәсәң дә барыбер. Элегрәк вакытта бит алай түгел, шәһәр барыбер, шәһәрдә мөмкинлек күбрәк, әле ул вакытта эш барыбер, эш урынында шәһәрдә булса, авылда бит инде авылдан килеп гүлереп булмый. Әгәр дә син сәхнә кешесе икәнсең инде. Менә сине читтә яшәү ни дәрәҗәдә илһамландыра һәм менә бу иҗатка дип әйтик инде этәр авыл теге авыл җир су хисе дип әйтик. Яшь барабарган сайын ничектер авылның балачак сукмаклар искә төшә, күбрәк искә төшәме? Хәтта без инде авылдан киткәнгә 17 яшьтә киткән булсак та, 16-17 яшьтә. Бүгенге көндә Казанда хәзер 30 елдан артыграк яшәйбез бит инде. Шуңа күрә авыл барыбер менә шушы авылда узган балачак сагындыра. Авылның менә ул вакыттагы матурлыгы сагындыра, әлбәттә. Ниндидер бер теге ул вакытта бит зур хыяллар белән яшәйсең. Әллә кемәчеп китәм зур менә шушы теге хыялый чак сагындыра дисең әйткәндә яшь теге балачак вакытта яшьлеккә аяк баскан вакыт беренче 16-17 яшь бит инде хыялый вакыт. Дөнья бит инде мин бүгенге көндә менә шушы юлны сайлаган икән, Аллаһ Тәгалә шушы юлны язган икән инде. Мин һич кенә дә үкенмим, Аллаһка шөкер дим. Ниндидер иң кирәге ул менә үзеңнең кирәклегеңне тоеп яшәү. Гаиләңә, әти-әнигә, дусларыңа, тамашачыга. Менә син рәсем бер вакытта да теге мин дип пышкырып йөрмисең, йөрмәдең әйме. Социаль челтәрләрдә дә ничектер менә ялтырамадың. Бүген бит инде аның заманы шундый, әйтергә кирәк, әрсезләр заманы. Ягъни һәрбер эштә ничектер әрсезлек үзеннән үзе таләп ителә, сорала кебек. Менә шушындый җәмгыятьтә, шушындый мөхиттә син үзеңне үтә тыйнак артист буларак үзеңне ничек хис итәсең? Әрсезлек дип чыннан да бүгенге көндә теге социаль челтәрләргә килсәк тә бөтен җирдә күренә башласаң да артыгы да менә һәрбер әйбернең бит чамасы бар, урталык дигән әйбер булырга тиештер. Тамашачыга да бит кайчакта күп күренә башласаң, бу кеше туйдырды инде дәргә мөмкин. Күренмәй башласаң күренмәй диләр. Шуңа күрә бер алтын урталыкны табырга, менә шушы әйтәм бит. Бөтен җирдә дә ялтырап бетеп тә булмый торгандыр инде. Әйтәм бит, тамашачының да фикерен кулак салырга кирәктер. Син артык күренә башласаң, ул җитте инде булды, һәм шуны кеше сүндереп куярга да мөмкин. Шуңа күрә җаен белеп кенә шамалап кына. Син инде алтын урталыкны менә шу урталыкны сайларга тырышасың. Тырышам. Күңелне илһам ташлап киткән чакларда була.
Менә ни өчен бу хәләт барлыкка килә? Ни өчен илһам ташлап китә? Дип әйтегез дәйме? Һәм бу хәләттән чыгу юллары, ничегрәк барлыкка килә, аннан соң кире үз хәләтеңә кайту. Илһам килгәнне көтеп утырырга туры киләме, әллә үз-үзеңне мәҗбүр итәргә туры киләргәме бу очракта? Илһам килгәнне көтеп утырсаң килмәү дә бар аныганнар. Көтеп утыра калсаң. Көтеп утырырга түгел дә, элдерсең әйткәндә ул сәхнә, әйттем бит башында ук сөйләшеп киттек, сәхнә үзенә тартылган әйбер бер сәхнәгә инде аяк бастың икән, инде ул тиз генә төшерми сине. Ул теге руслар әйтә бит, аппетит приходит во время еды дип әйтәләр, ашаган вакытта аппетит ачыла. Шуның шикелле сәхнәдә шул гайбер, сәхнәгә чыккач үзеннән үзе килә инде ул, үзенә илһамы да килә, эшләргә кирәк, җырларга кирәк, тамашачының булган менә шушы сулышын тоярга кирәк сәхнә белән. Ул менә күзгә күз карашып җырлаган чиракта күбер нитәс тоясың аны. Тамашачы сәхнәгә чыгып, тирләй тамашачыны күреп, аның алкышын күреп, аның күз карашын, аларның җырлыгын тойганнан соң эшлисе килү теләк арта. Сен инде әйтеп киттең, менә җырчы ул нәкъ спортчы кебек, даими шөгыльләнеп торырга кирәк дип, әйме. Әгәр дә мәсәлән ул җырчының даими гастрольләре, даими концертлары сирәк икән, ул аны үзеннән үзе менә ничектер менә бу шөгыльләнеп тору, үз-үзеңне контрольдә тоту, ул ни дәрәҗәдә авыр. Ул бит инде уйларга мөмкин. Ярар әле минем концертларым юк. Мин әле булайрак, йомшаграк та үткәреп тә җибәрәм дигән мәгънәдә. Әллә ул үзеңнең эшке нидән дисциплинадан торамы инде һәрбер җырчының? Ул барыбер дә менә гастрольдә, концертта булмаган чиракта да барыбер яңа җырлар üstünde яңа җырлар карыйсың, яңа җырлар эзләнәсең, эшлисең. Композиторлар белән мин күбесенчә теге җырларны алам, җыям да вакыт күбрәк булган җәйкән вакытта мин бит әле негенә түгел, җырчы гына түгел, барыбер минем инструмент та бар, баянчы нинди үзләштергән мин. Факультет институтта укыган вакытта, инде музыка факультетында укыган вакытта. Шуңа күрә миңа ул күпкә җиңелрәк, мин алам да зирәк баян алам, ниндидер бер җырлар өйрәнәм. Шул вакытта җырлап та аласың. Җырларны кабатлап аласың. Ул үзенә бер шөгыль дә шул вакытта менә әйтәбез, спортчы кебек яңадан бер шөгыльләнү дә. Күнекмәләр дә бу. Шуңа күрә барыбер дә үзең инде кайчакта менә гел җырлап рөлдә йөргән чагында мин үзем менә рөлдә барганда, әлбәттә мин күп вакыт җырлап алам. Теге җырлап юлда кыскара беренчедән, шөгыльдә ул сиңа тренировкада нинди рәхәтлек тә, нинди менә шушы. Ягъни булган бөтен мөмкинлекне файдаланырга тырышасың. Җайлы вакытта. Җайлы вакытны. Менә кай вакытта интервьюлардан да ишетергә туры килә, кайбер җырчыларның, дип әйтик, мине башкаручыларның авызыннан шундый сүзне, мин җырчы түгел дигән сүзне. Мин башкаручы гына. Әйеме? Менә хәтта инде атказанган исеме алган җырчылар авызыннан да шундый сүзләр чыга. Инде ул җырчы булмагач кем була микән? Син бу хакта уйлап карагансыңмы? Бу үзенә күрә ниндидер бер кимчелекләрнең, үзеңдә булган кимчелекләрдән аклану формасы гына түгел микән? Мин җырчы түгел, башкаручы гына. Бүгенге көндә бит ул әйтем бар, мин автор башкаручы дигән теге үз язган кеше үз җырын җырлый. Мин җырчы түгел, автор. Рус эстрадасында улай бер күптән бар, теге музыкант-исполнитель дигән, автор-исполнитель улай бер бар бит, автор башкаручы. Бездә дә улай бер менә шушы үзенең язган җырын үзе җырлый. Ул инде никадәр профессиональ дәрәҗәдә җырлый, никадәр теге камиллеккә җитеп җырлый, анысы икенче мәсьәлә. Ул шушы әйтемгә килгәндә, мин теге беркемдә гаип исем килми, мин теге автор башкаручы икән, ул башкарырга хакы бар, сүздә юк. Бүгенге көндә тыелу икән әйбер юк. Без инде күптән шушы базар чыр экономикасына күчтек. Бүген бөтен әйбер ачык, бөтен әйбер бар, ниндидер тыюлар юк. Элекке вакытта әлбәттә булган инде ул барыбер илегә шауздырганнар, барыбер профессионаллар тыңлаган, композиторлар тыңлаган, худсовет деген әйбер булган бит инде шул вакытта радио, телевидениегә яздырган вакытта 7 кат электән, 70 кат электән әйләнгән җырлар. Менә бер генә кешедә хирург булып эшкә бармый, мин мал сойганым бар. Мал соя беләм дип хирург булып эшкә бармый бит. Бер генә кешедә врач та булмый, белмәгән ки.
Безнең өлкәдә инде профессияда да шулай булырга тиеш кебек. Профессия шулай булырга тиеш. Сүздә юк. Ләкин безнең культура өлкәсендә зрәк башкачарак бүгенге көндә. Сәхнә тәрбия чарасы булырга тиеш. Инде берни Әлбәттә, тәрбия дигәндә син нәрсәне күз уңында тотасың менә? Тәрбия Ул артистның җырчыдан торамы бу очракта халыкны тәрбияләү дип караумы? Сәхнә аны элек-электән инде безнең теге өлкән җырчыларыбыз, композиторлар Сарапада Садыкова әйтә торган дип сөйләр, сәхнә изге урын дип. Сәхнә чыннан да изге урын артист өчен булырга тиеш. Анда сәхнәгә чыктың икән, синең каршыңдан да меңләгән тамашачы утыра икән, син инде нәрсә туры килде шуны сөйләргә түгел, син аңа җиткердәй әйберне, әйтергә телгән фикереңне җырың аша бирәсеңме син аны. Бу тәрбия чарасы. Шуннан да сәхнәгә кеше нидер алып кайтырга, ниндидер үзенә, күңеленә җылылык, рухи азык тупларга килә. Гел бит инде шөп кенә тутырырга димәгән. Шуңа күрә бүгенге көндә менә мин барыбер башка рус эстрадасында күзәтеп киләбез бит. 90-нчы еллар башын карасак, инде да бүген киенеп биттеләр. Бездә дә киенде Аллаһ шөкер, безнең хәтле ул дәрәҗәгә без чөбелдермәдек. Алар да киенде, бар репертуарны алар контрольгә ала башлады яңадан. Җыр мәсьәләсе, ул элеккеге белән чагыштырганда күп бит аерма инде. Халыкның талабын белеп җырларны таба белүдә җырчының иҗат эшчәнлегендә зур роль уйный. Нә халыкның талабы дигәндә монда инде халыкның талабы, халыкның зәвыгы да дип әйтергә кирәктер. Менә халыкның талабын, зәвыгын ничек ачыкларга? Аның бит инде үлчи торган теге җиһазлары, приборлары юк әйме. Җырчыларны халык арасына чыгып сорап җырмый бит инде. Менә син нинди җыр тыңлыйсың, нинди җыр ошый. Менә бу сиземләү, бу каян барлыкка килә бу? Шул беренче чиратта ук әйтеп киттек, тәрбия, сәхнә тәрбия урын дип менә генә тукталды бу сорауга. Чыннан да синең җырың да шундый булырга тиеш. Халык безнең тамашачы беренче чиратта җырның сүзен игътибар итә һәм көйен. Көй белән сүз тәңгәл булу да кирәк. Күбрәк безнең халык инде безнең халыкта Тукайда әйткән бит, халык зур ул, көчле ул, моңлы ул, дәртле ул, әдип ул, шагыйрь ул. Чыннан безнең халык моңлы ул, безнең татар халкы нагына безнең татар, башкорт халкына дип әйтәм, аерып әйтмим. Моң дигән әйбер төшенчә башка бер милләттә ул әйбернең тәрҗемәсе юк, аны башка милләткә, башка телләргә тәрҗемә итә булмыйдыр. Чыннан да безнең халык менә шушы моң белән барыбер аның язмышы да бәлки шушы моң белән бәйледер, җырлы моңлы теге милләтнең язмышы дадыр, бәлки шушыннан килгән әйбердер инде. Моң дигән төшенчә барыбер менә шушы җырның сүзләре белән моңы бер тәңгәл килеп менә шушы халыкның күңеленә үтеп керергә тиеш. Тамашачы турында сүз чыккан икән, синең шундый бер үзең әйткән сорауга үзең биргән җавабың бар. Кайсы тамашачы алдында җырлавы рәхәтрәк дигән сорауга бер интервьюңда Уфа тамашачысы дип менә шундый әйтелгән сүзләр, бәлки анда Уфа гына да, бәлки Уфа түгел, Чаллы дип өстәргә була, башкаларында өстәргә була, әлбәттә мин Уфадан ниндидер икенчерәк менә аерыла тамашачы, ул һәрбер төбәктә аерыла. Безнең Казанда мин бер генә башка нине кимсетеп әйтәсем килми, башка төбәкләрдәге тамашачыны. Монда аерма ягын турында. Беләсезме, нәрсәдә аерма? Казан тамашачы безнең Казан инде ул мәркәз. Казанда монда күп безнең концертларыбызда күп монда өстенә көннән бер генә көннәдә ничә дүртәр концерт, дүртәр бишәр концерт булган көннәр бар бит, татар концертлары гына бар. Ягъни тамашачы монда, тамашачыга монда күп, Башкортстанга бәлки ул ниде әзрәгеләгә торгандыр, чагыштырганда. Анда икенчерәк төрле карау менә аларның таләбе дә нигә икенчерәк төрледер, бәлки мин шул вакытта нине чыгып әйткәнмендер, сорауга Уфа дип кенә бәлки әйткәнмендер. Безнең Казан тамашачысына бирәктә анда сайларга мөмкинлек күп. Һәм аның таләбе дә зуррак. Таләбе дә зуррактыр. Шуннан да монда ул элегелектән килгән шундый әйтем бит, Казан, син Казан тамашачысын яулап алдың икән, башка җирне яулап ала аласың дигән әйтем. Ул бар, ул синнан да шулай дөрес. Казан тамашачысы безнең таләпчән, күпне күргән, күпне күрә, һаманда баксында, һаманда ул зур илектән иленәсеңдер Казан тамашасы алдында. Менә җырчының тамашачысы үзе белән бергә
картая, улгая дип әйтеп була микән? Мәсәлән, әгәр дә хәтерләсәк, синең иҗат башында, синең концертларыңа кемнәр ничек йөрде дә бүген кемнәр ничек йөри? Аларның яшь аермалыклары нинди? Менә тугры тамашачы диләр, шулай бит инде Расим, менә тугры. Ягъни ул сине 25 яшьлек вакытыңда да караган тамашачы, шул ук тугры тамашачы бүген дә карый, димәк, тамашачы синең улгая, үзең белән улгая бара дигән сүз бу. Күпмедер дәрәҗәдә шулай. Менә төп менә шушы йөргән элекке тамашачы хәзер дә бүгенге генә концертларга килә. Мин аларны әле кайсыберсен якыннан да беләм, сәхнәдән дә күрәсең, залда да күрәсең аларны сәхнәдән. Күбесенчә шулай. Менә гомумән тамашачыга килгән вакытта яшьләр без әлбәттә яшьләрне тартырга кирәк. Яшьләр алар эзләнүчән. Инде менә 35-тән 60-70-гә хәтле тамашачыны караса, ул стабиль тамашачы инде. Ул бер менә шушы йөргән тамашачы, шул күпчелек шушы тамашачы концертка йөри. Яшьләр эзләнүчән, алар әле бүген монда эзләнә, алар тегендә бара, башкасына бара. Менә ышанычлы тамашачы дип әйтәм менә. 35-40-тан алып шул 70-гә кадәр булган тамашачы ышанычлы тамашачы дип санарга була. Алар инде менә стабиль. Тотрыклы. Халык җырларын җырлаганда күзгә яшь килгән чаклар күп. Ни өчен халык җырларын җырлаганда күзгә яшь килә? Нәрсә белән бәйле бу? Халык ни өчен эстрада җырларында күзгә яшь килә торганнар бармы, юкмы? Халык җырларын әлбәттә ул безнең әйттем бит, халыкның безнең инде ул халык җыры дигән әйбер буынга гасырлардан гасырларга күчеп килгән җырлар. Әйтик, Карурманнар булсын, Рамайлар бик күп безнең халык Аллага шөкер җырга бай. Безнең моңыбыз, җырыбыз, әле безнең менә милләт итеп тоткан өч әйберебез, телебез, динебез, моңыбыз. Шушы әйбер менә өчесе тәңгәл бергә яшәгәндә безнең милләт яшәячәк. Халык җырлары өчен безнең халыкның язмышына килгәндә ул халык җыры битен халыкның ачысын синнән актарылып чыккан ул моң. Ачы язмышы менә Җанкай җанаш дигән җырны беләбез бит инде. Ул җыр бит төбенә төшеп караган вакытта ул безнең халыкның ачы язмышы. Ул аның чын исеме Казанның алынуы җыры. Атландым да атның ай биленә, 3 әйләндем Казан каласын. 2 юланда. Еламала Җанкай ник елыйсың, барыбер ләбездән аерылып каласың. Бу Казанны алынганда менә шушы җырларны карап, бу халыкның ачы язмышы бит. Халыкның бәгыреннән үткән әйберсе, менә халыкның күңеленнән, иченнән чыккан шушы җырлар әлбәттә күзгә яшь китерә. Бу чын йөрәктән, чын күңеленнән ул инде шахты ки. Генә алагыз. Донбасста, шахтада яшәгән безнең күбесенчә татар киткән битеннән дә. Авыр хезмәткә карамыйча, бәхет эзләп, нидә булса, гаиләсен, семьясын, балаларын туйдырым дигән, менә шушы ни белән. Менә бу бөтенесе шу тормыштан, бөтенесе шушы язмыштан алынган җырлар бит. Эстрада җырлары күзгә яшь китермиме? Эстрада җырлары арасында күзгә яшь китә торган җырлар белән шәп булмас. Менә шушындый, шушы халык җырыннан әллә ни аерылмасын иде дигән белән дә мине дәвам итеп барырга тиешбез без. Моннан 10 ел элек чамасы СССРның халык артисты Алла Пугачева шундый фикер әйткән булган. Эстрада ул яшьләр ише дип. Менә аның инде бу фикерне әйткәндә үзенә 62 яшь булган. Әмма дә ләкин яшь булуның эстрада өчен әһәмияте зурмы, юкмы? Яшь булуның Данил беренче чиратта бит әйткәннәр сәхнә яшьлекне ярата дип. Ул дөрес чыннан да. Эстрада бигрәк тә инде ул бүгенге көндә шундый жанр. Күбрәк яшьлекне, күбрәк яшьләргә җыя торганрак дип әйтергә кирәк. Сәхнәнең барыбер дә инде менә шушы күпмедер дәрәҗәдә сәхнә матурлыкны, яшьлекне ярата торган әйбер. Менә әгәр дә инде без эстрада турында сүзне дәвам итсәк, Россия эстрадасы, һәрхәлдә Россия эстрадасы учратында Европа эстрадасына күз атып, аннан үрнәк алып яшәде, хәзер ничектер әйтә алмыйм. Без инде учратыбызда Мәскәү эстрадасына, рус эстрадасына юнәлеш тоттык. Әгәр дә безнең менә чагыштырып карасак, татар эстрадасы белән русныкын, без нинди яссылыкта чагыштыра алабыз үзебезне? Безнең үстенлекләребез бармы, безнең кимчелекләребез бармы? Без әле нәрсәгәдер ирешергә тиешме?
Біздегі Европадан, Ресей эстрадасы Европадан үрнек алабыз, Ресей эстрадасынан үрнек алабыз дегенде, бұл әлбәттә шушы сыр, біздің илебіз сыр деген ил тарқалғаннан соң, біздің илебіз тарқалғаннан соң башланған әйбір. Әлік битін бұл қойылған, эстрадаға да қойылған, аның тәләпләре, закончалықлары болған. Әлбәттә шушы негізде ол вақытта Европадан алғанбыздар деп әйте алмай, бұл міне шушы соңғы 30 ел ішінде болған көрініш. Европадан алабыз деп шыннан да біз аларға тиіш еткен көз атырға тиіш, чөнки анда алар дәрәҗәсе югарырак, тадыр безгә караганда, мөмкинлекләре дә күбрәктер. Әйтик теге сәхнә бизәлеш бөтен башка якларын караган техник яктан. Әмма дә ләкин безнең җырлау культурасы ягыннан без бөтен түбән түгел. Безнең үзебезнең мәктәбебез бар, әлбәттә шулай. Хәтта инде без шул Европадан җырлау үрнәкләрен алсак та, Италия мәктәбен үрнәк итеп куйсак та, безнең шушы Италия мәктәбе белән безнең татар мәктәбен чакыртырсак, безнең тәңгәл килә күбәйбербез. Эстраданы дәвам итик, эстрада турында сөйләшүне, синең менә бер фикерең, эстраданы чистартыр өчен бер закон, фонограммага җырлауны тыю да җитәр иде дисең син. Менә иң беренче ачыклап китик әле. Фонограммага авыз ачып торырга нәрсә мәҗбүр итә җырчыларны? Нинди сәбәпләре бар аның? Мин бу мәсьәләдә инде бу теге әгәр дә теге авыз ачып тору теге Тукайның әкиятен былтыр кышкыралармы быел дип язган бит, шуның шикелле теге былтыр яздырганга быел кышкырып тору, авыз ачып тору, бу әлбәттә тамашачыны алда. Мин шул мәсьәләдә әйтәм. Тамашачы бит инде ул синең тамашаңа, концертыңа үзенең акчасын түләп билет алып килә икән. Син инде бу чиракта тамашачыны алдарга тиеш түгел. Мин шул мәсьәләдә әйтәм. Әгәр дә мин теге ул күренешләр әлбәттә бар, ул була тора, ул вакытлыча, әйбердер артист эшендә инде гомер буе син бит инде күп малларга гел алдап бирәң, бер тапкыр үзең алданасың, гел алдап биреп булмый. Менә җырчыларны бу адымга нәрсә әйтәр, Рәсим? Бәлки моның теге шарасызлыктан, әгәр дә менә шундый бер тапкыр булган чиракларда булырга мөмкин бит инде. Юк, булырга мөмкин. Менә телевидениедә язма вакытында инде без башкача мөмкин түгел. Янса икенче мәсьәлә. Сәхнәдәге булган мәсьәлә инде ул ничек дип әйтим? Нәрсә дип атарга, менә нәрсә дип атарым? Бу минемчә синең эшеңә профессионал булмаган караш дип атарым. Теге син әгәр дә җырлый алып та шулай авызып торасың икән, бу инде тамашачыны мыскыл итүгә килеп чыга. Булдыралып та шуны эшләмисең икән. Ну, ул әлбәттә сүздә юк, бер теге язылганга авыз ачып тору инде, аннан да аны кемдә булдыра? Башка кеше яздырып та авыз ачып торырга мөмкин. Ну, алай булырга тиеш түгел. Синең үзеңнең иҗат юлыңда менә фонограммага мин үземнең иҗат юлымда фонограммага бер кашанда авыз ачып торганым булмады дип тутырып әйтә аласыңмы? Әйтә алам. Бер-ике чираккыра булырга мөмкиндер. Бик авыр хәлем булган вакытта булды. Язма вакытында. Менә анда менә нинди чиракта булырга мөмкин дип. Булырга мөмкин. Менә шарасызлык. Шарасызлык. Менә бер инде мин сөйләшеп тә тавышмаган чак булды. Сөйләшеп менә шуның хәтле авыр хәлдә бер-ике тапкыр булырга туры килде. Ул чиракка туры. Бу теге шарасызлыктан, әгәр дә инде синең сәламәт килештә син шулай итеп шушы әйберне әйткән, мин әйтәм бит, бу инде синең эшеңә хыянат итү. Миндә кемнәндер урлап алган җыр юк, барысы да үзем өчен язылганнар. Димәк, синең өчен махсус язалармы? Юк, махсус язалар дип әйтмим, Данил. Мин элек эшләгән композиторлар, безнең язган элекке кемнәр белән эшләдем, шулар белән бүген эшләвем шулай ук булган бит. Мин Фәрит Хатипов, Фирза Муртаза, Зөфәр Хәйретдинов, мәрхүм Марсель Иванов белән алар бергә иҗат иттек. Менә санап китсәң, алар күп шулар белән, аларның язган җырлары белән мин менә кемдер халык җырлары мәсьәләсенә килгәндә, ләкин безнең композиторлар әсәрләренә кагылмыйм. Аларның җырларга инде кем җырланган, без җырларга тиеш, без алар башкаларга тапшырырга тиеш, ансы безнең бурыч. Менә мин башкарган җырларны мин
кишинекинен урланган дип әйтмим. Үзем тудырган, үзем Ягъни иҗат син иткән сәхнәгә җырлар, сәхнәгә чыгарган җырлар. Син сәхнәгә чыгарган җырларны бүген башка җырчылар тарафыннан җырлануу очраклары бармы, юкмы? Ондай җыраклар бар инде ул. Күбесе Алар рөхсәт сорап җырлыйманы, әллә инде син ялгыш кына менә шулай ишетәсеңме? Төрлесе бар. Инде әлбәттә Бу авторлык хукукларын бозып җырлаумы, әллә инде монда ничектер бу җырга ниндидер бәхәсле момент юк? Авторлык хукукы дигәннән менә синең җырланган, син башкарган җыр икәнне белә бит ул. Ул барыбер дә килеп, мин авторлык мәсьәләсенә килгәндә, автор өчәү җырын дип саныйм. Композиторы, сүз авторы, шагыйре һәм җырчы. Сәхнәгә чыгарган, ягъни тудырып чыгарган, шушы җырны сәхнәгә халыкка җиткергән кеше җырчы. Шуңа күрә өч автор дип саныйм. Ул ике автордан алдында бу җыр минеке булырга тиеш. Бу әлбәттә без күп вакытта, элегрәк вакытта бу авторлык хукукына әле игътибар итеп бетермәгәнбез. Күп җырлар әле безнең авторлык хукукы дигән әйберне бүгенге көндә, менә бүгенге көндә хәзер акыл белә. Аны һәрбер кеше эшләп бара, һәрбер эшләргә тиеш инде. Үзенең китеп, үзенең җырын итеп саклар өчен менә шушы авторлык хукукын. Шуңа күрә дә менә җырлыйм әле дип сорап килгәннәр бар, әлбәттә битем җырлак. Сез аны халык тамашачы бар белә, менә сез әйтеп җырлагыз. Ул җыракта икенче. Сорап алып әйтеп җырлаган җыракта аның гомумән менә минем чыгышларымда сәхнәдә концерт булган вакытта һәрбер авторны әйтергә тырышам. Ялгыш кына оныткан вакыт булса гына әйтми калганым юктыр. Һәрбер авторның композиторның исем фамилиясын әйтергә. Чөнки бу синең дәрәҗәңә төшермәй, үзе киресенчә аларны күтәрәсең. Үзеңнең алар алдында аклыйсың. Син шактый еллар Татар моңы фестивалендә жюрида утырдың. Хәзер белмим, бу эшең дәвам итәрдерме, юктырмы? Менә чыгыш ясаучыларның, конкурста чыгыш ясаучыларның таланты бармы, юкмы икәнлеген, аларның менә берничә җырыннан гына тыңлап бәя бирү, ул ни дәрәҗәдә реаль күренеш? Мөмкинме? Монда бит конкурста ул авырай берсеннән дә ул катлаулай бер. Беренчедән әле син аларның үпкәсендә җыеп калырга мөмкинсең. Син бит бу чакта кеше язмышын язмышында хәл итәсең. Җырчы буларак аларның киләчәк язмышына да син күпмедер бәлки аяк чаласыңмы, киресенчә ярдәм итәсеңме. Менә бу конкурслар аларның таләпләре бар бит. Шушындай җыр башкарырга тиеш. Беренче этабында, икенче этабында шушындай җыр. Халык җыры әлбәттә инде татар моңы икән, анда әлбәттә халык җыры мәҗбүри. Инде ул Илһам абый Шакир исемен йөртә соңгы вакыттагы шушы конкурс бит инде. Шушы таләпләрне халык җырын башкарганда күрәсең инде син. Эстрада җыры ул кадәр ачып бетермәскә мөмкин. Анда тавышның мөмкинлеген башкару мөмкинлеге җырчының аның дәрәҗәсен, белемен ул күрсәтә. Бер куплетның яртысын җырлаганда ук сизәсең. Аңа инде киңәш бирәсеңме, алга таба башкача. Менә бу шушы мин әйтсәм дә 6 ел икән әле, мен санап алдым. 6 ел жюри составында булганмын анда. Бу шуннан да җаваплы. Менә ул теге җаваплы дип әйтәм, теге уйнап кына түгел. Син кемгәдер бәлки аякта чаларга мөмкин, теге үпкәләргә мөмкин, аяк чалу түгел. Әгәр дә инде мин үзем менә шушы татар җыры конкурсында 93-95, 2 елга бер булай бит, 97дә генә лауреат булдым. 3 ел, 3 тапкыр катнаштым. Лауреат булган шәһәрле катнаштым. Чөнки әгәр дә аның теләге бар икән, инде менә шушы тулышы бар икән, икенче юлы килә бу. Ул үзендә эшләп, яхшырак, әлбәттә шулай. Күрсәткечләр белән дип. Менә шушы конкурсларда булган елларда гына да әле беренче елны үтә алмаганнар, икенче елны үтә алмаган, башка елны алар лауреат булды күбесе. Барымында үҗәтлек дигән әйбер дә кирәк. Барыр мин менә эшләп дип килгән икән, ул килеп киттем менә конкурста лауреат булам да, исем алам да дигән исем белән килсә инде ул
Кемдер Менә бу кайсы очракта безнең халык җырлары конкурсантлар өчен ул ниндидер бер барометр буларак. Әйеме, менә аның мөмкинлеге бармы, юкмы? Әмма бит менә без бүген эстраданы карасак, анда бит ничә проценты гына халык җырларын тартып чыгара ала микән җырчыларның. Ягъни бу очракта менә бәлкем ул халык җырын тартып бетерә алмый торгандыр ул җырчы, әмма ләкин аның бәлкем башка юнәлештә мөмкинлеге бардыр ул җырчының, конкурсантның. Әлбәттә, менә халык җыры инде ул өлге булып тора инде барлык җырчы эчендә. Әгәр дә син инде халык җырын тиешле менә шушы конкурсның дәрәҗәсендә лауреат булырдай дәрәҗәдә башкара алдың икән, син башка җырны инде башкара аласың. Эстрада җырлары күбрәк ул күпкә җиңелрәк, сүз дә юк. Аны инде барыбер теге аранжировкасын яздырып башкача җиңеләйтергә була. Халык җырын син или капелла, или баянга гына чыгып, инструментка гына кушылып җырлау. Инде ул чыннан да зур күрсәткеч. Расим, бүген синең күңелеңне борчып торган әйбер бармы? Борчып торган әйбер дип безнең мин җырыбыз, безнең җыр сәнгате киләчәге бар дип уйлыйм. Киләчәге булачак, чөнки безнең менә сәхнәгә вакытлауга килгән кешеләр дә бар. Сәхнәнең битен үзе иләк, үзе иле. Тамашачы шулай ук. Барометр үзең әйткәндәй. Кемдер килә икән, вакыт үзе күрсәтә, вакыт һәрберсенә бәя бирә. Әлбәттә, бүгенге талантлы яшьләребез дә күп. Инде без кемнәрдәндер кайчандыр үрнәк алып җыр сәнгатенә килгәнбез икән, кемнәрдер бәлки бүгенге көндә безнең җырдан үрнәк алып сәхнәгә килә торгандыр. Талантлы яшьләребез күп, матур җырлый торган яшьләребез күп, егетләр, кызларыбыз. Шуңа күрә безнең җырыбызның киләчәге бар. Киләчәк өметсез дип әйтеп булмый, киләчәк өметле. Рәхмәт, Расим, шундый оптимистик теләкләрең, сүзләрең өчен. Үзең әйтмешли, сиңа менә шушы вакыт иләгендә узак вакытлар үзеңнең моңың, үзеңнең репертуарың белән, үзеңнең тамашачыларың белән шунда яшәргә торырга язсын. Матур чыгышларың белән безне куандырып яшә. Сиңа иҗади уңышлар һәм сәламәтлек теләп калабыз. Амин, Таныбек, зур рәхмәт. Барыгызга да уңышлар, исән сау булыйк, күрешеп, очрашып яшәргә язсын.